Хәзер без сезгә, хөрмәтле радио тыңлаучылар, язучы Шәриф Хөсәен хикәяләрен тәкъдим итәбез. Мин ничек хатынлы булдым? Сез бу хикәяне Рәсим Сәлах укуында ишетерсез. Мәхәббәт һәм өйләнү мәсьәләсендә күпләрнең үзләренә генә хас бер йомшак яклары була. Әйтик, берәүләр капылт кына өйләнеп куялар да, 5-6 ай эчендә ата булу бәхетенә дә ирешәләр. Икенчеләр йомычканы йомыш итеп хатыннары белән талашалар. Өченчеләр тешләре һәм чәчләре кыела башлауга карамастан өйләнмәй йөриләр. Менә мин шул өченчесе инде. Миңа 38 яшь. Үзең генә калгач, бигрәк тә төннәрен уйлап ята башласаң, уелып китәрдәй буласың. Шул тиклем ямансу, яшисең, понимаешь, дөньяның бер кызыгы юк. Ләкин өйләнү бик зур эш шул. Кыюлык җитеп бетми шуңа. Болай үземнең шартларым да юк түгел. Санузел тышта булса да, коммуналь квартирада бүлмәм бар. Әти белән әнигә сугышка хәтлек биргән булганнар. 2 сеңлем кияүгә чыккач, әти-әни дә үлгәч, үземә генә калды шул бүлмә. Эшем дә начар түгел, акчаны шактый алам. Буйсынга килгәндә, Аллага шөкер, кешедән ким җирем юк. Гомер буе 48-нче размер 3-нче раз костюм кидем. Соңгы елларда гына 52-нче размерны алырга туры килә. Чөнки костюм тегә торган фабрикада материалны үзләренә урлап калалар да, размерын зуррак күрсәтәләр. Дөрес, соңгы вакытта кызлар бик игътибар итми башладылар. Өйләнгән, хатыны бар дип уйлыйлар. Ләкин моннан 15-20 ел элек яратмый түгелләр иде. Бер шим кара күзле кыз белән яратышып та идек. Зәйнәп атлы иде. Шул чакта өйләнү уе да туган иде башымда. Тик мин уйлап бетергәнче икенче берәүгә чыкты каһәр. Сәеррәге шул инде ул өйләнү. Гомер буе бер ялгызың гына яшә дә тот та өйлән имеш. Әллә ничегрәк. Тегесен уйлыйсың, монысын уйлыйсың, аерылышкан кешеләр турында ишетәсең, хатыны кыйнаган кешеләр турында, алимент түләп торучыларны күрәсең. Күрәсең дә, ялгыз башым, ашханәдәге ашым дип яши бирәсең. Шулай да өйләнергә туры килде җәмәгать. Һич уйламаганда, үзем дә сизми калдым. Хәзер синәм, элегрәк өйләнмәү үкенәм. Күпме гомер әрәм үткән, понимаешь. Өйләнү булайрак килеп чыкты. Минем кияүгә чыгып мәшгатьләнми генә бастырып куеп малай үстергән Зөләйха атлы апам бар. Мин белә белгәннән бирле яучылыкта камилләшә. Әйтергә кирәк, бу өлкәдә шактый зур уңышлар бар. Өйләнә алмый йөргән егетләргә хатын, кияү таба алмыйча аптыраган кызларга кияү табып бирү апамның бер шире инде ул. Ничек диләр әле? Хобби. Бер заман аның шул хоббие миңа да юга язып калды. Ләкин яучы булып туарга кирәк икән күрәсең. Миннән булмады. Берәүләрне бик кызып кавыштырам дип йөргәндә, кыз икенче берәүгә чыгып куйды. Бер әле хатыны белән аерышып та бетмәгән кешене кыз белән таныштырып өлгермәдем, яңадан татулаштылар. Шуннан бу эшкә кул селтәдем. Менә апам селтәми. Үзе кавыштырган кешеләрнең 1000 төрле каргышы да, үзе бәхетле иттем дип санаган кешеләренә кунакка баргач дөмбәсләп чыгаруда туктата алмый аны. Бер көнне өемә үк килеп чакыргач, кил әле, бер эш бар дигәч, шул апама барган идем. Барып керсәм, өендә чибәр генә бер нәрсә утыра. Берәр тиеннән лото уйнап утырган арада мин моның исемен ишетеп калдым. Индустриализация исемле икән. Менә шул индустриализация белән икебезне дә театрга куып җибәрде апам. Алган билетләр әрәм калмасын, барып карап кайтыгыз ди. Киттек. Үзе булай ничәвә нәрсә. Дөрес, бик яшькә ошамаган. Әйтмәгән өчен хәрәмләшә алмыйм, әйткән кадәресе 30. Кемәд икән ул морай кызлар белән театрга бару. Театр эченә кергәч, кызым мине бер кырга бастырды да, шунда көтеп тор дип, хатын-кызлар бүлмәсенә керде дә китте. Менә мин әйтәм, бу кызның уятсызлыгы ни дәрәҗәдә?
Юкса бит мен үземдә кыз талап тора идем. Тик ир кеше булуыма карамастан, беренче танышкан көнне үк әйтергә яхшы сынмадым. Бу кирдә китте. Торам басып хатын-кызлар бүлмәсе ишеге төбендә моның пальтосын кочаклап, көтәм, чыкмый гына бит. Утлар суны бетте, әллә ничә звонок булды, бу һаман да юк. Ишемә пушиман кирә башлады мырый. Әллә мин әйтәм, бик үкчәле туфли таеп китеп, берәр җиргә төшеп киттеме? Әллә пожарникларга хәбәр итәргәме? Ирләр бүлмәсе түгел бит, кирип карап булмый. Ярты сәгать торып чыкты кызым хатын-кызлар бүлмәсендә. Шундый итеп буялган, Салават күперендә дә шул тиклем төс булмас. Үзе килеп эндәшмәсә, билләһи танымый идем. Спектакль иртә бетте, кайтырга чыккач, индустриализация әйтә. Әллә нигә ашыйсым килеп тора ди. Как раз ресторан янынан узып барабыз. Уйлап алдым, төн уртасында апамда да ашарлык әйбер булмас, өйдә дә бер нәрсә дә юк иде. Кыз да ресторанга чакыруымны көтеп, намек ясап бара. Булмаса булган, кирип ашап чыгыйк шушы ресторанда. Кирдек. Икебезгә ике бифштекс заказать иттек. Китерделәр. Ашый башларга өлгермәдек, индустриализация официантка бәйләнә башлады. Бу бифштекс монда менюдә яшел бурчак белән дип язылган. Нигә яшел бурчаксыз китердегез ди? Хәзер инде шактый соң, ачылган яшел бурчак бетте дип аңлатты официант. Аңламады. Китерегез аңа яшел бурчак ифша. Тәги китерде бит мары яшел бурчакны. Ачылмаган банкны ачтырып китерде. 8 штук инде санадым. Ишемнән уйлыйм. Әгәр шушындый хатынга туры килсәң, мин әйтәм, күгәрчен сөте катыгыннан ясаган сөзмә сорап башны катыруда ихтимал бит моның. Икенче көнне иртүк апам килгән, кызыксына. Ничек сыңды? Яраттыңмы индустриализацияны ди. Яраттым, мин әйтәм. Аның шикелле хатыны булганчы асылны бүлүң артык. Шулай диюм булды, апамның шап иттереп өстәлгә китереп сугуы булды. Лыгырдап утырма. Өйләндерәм мин син карт урысны шул кызга ди. Довольно, ул сине яраткан ди бу. Юк, мин әйтәм өстәлгә сугып. Соң миндә бит инде апамның энесе. Аңа өйләнгәнче лучше мин үзебезнең сактагы Санияны алам. Алайса шул Санияңа өйлән ди апам. Юк, өйләнмим дим. Нигә өйләнмисең? Синең ни эшең бар? Нигә үзең кияүгә чыкмыйсың? Мине авышы юк, шуңа чыкмам ди апам. Шуннан китте кызып, әгәр дә син карт урысны шушы индустриализацияга өйләндермәсәм ди бу, җиңнәрен сызганып, исемем Зөләйха булмасын ди. Иртәгә үк алып киләм дә өеңдә калдырып китәм ди. Куркуга төштем мырый. Курыкмаска. Апамның ике сөйли торган гадәте юк аның. Әнә булдыр. Әлеге бастырык буе малайын өйләндерәм дигән иде, өйләндерде. Быел килененнән уңмавын әйтеп, айыртам диде. Тәки айыртты. Бетте баш мин әйтәм. Төне буе йоклый алмый чыкканга эштә дә игътибар иттеләр үземә. Сабир җанабы, йөзеңә зәгъфран сарылары суккан, нинди кайгы хәсрәтең бар ди әлеге Сания дигән кыз. Түзмәдем, башыма төшкән кайгыны түкми чәчми сөйләп бирдем мин моңа. Бүген кич апам мине көчләп өйләндерәчәк. Нишлим, киңәш бирдем. Кыз сайга калды мырый. Мине жәлләгәне күренеп тора. Шуннан әйтә бу. Син ул ятсыз апаңна кызык ит. Кызык ит, Сабир җанабый. Ятсызланып йөргән әрсез кызына да сабак булыр. Ничек мин әйтәм? Ничек? Өйрәт мине. Тот та алар килгән төшкә өеңә бер кыз алып кайтып куй. Юрый мырыхна. Тегеләр синең йөри торган кызың бар дип белсен өчен генә. Мин әйтәм, кайдан табыймсың мин аны кызны? Кызы юк бит әле аның. Тагын уйга калды бу. Шуннан әйтте. Ярый, Сабир җанабый, үзем килеп утырырмын диде. Каршы килмәсәң дип тә өстәп куйды. Кайда ул каршы килү? Дүрт куллап риза. Ияртеп кайттым Санияны өемә. Кайтып керүбез булды. Индустриализацияны ияртеп апамның килеп җитүе булды.
Номырый, күрмәдегез генә сез ул комитне. Театрларың бер якта торсын. Сонияны күрсәгез, нәкъ менә сөйгән ярым кебек булып итенә тегеләр алдында. Сәгать 12 тулып беренче киткәч кенә котылдык тегеләрдән. Ох, мен әйтәм, Сония, коткардың. Шуның өчен үзеңне таксиларда гына кататься иттереп өеңә кайтарып куйым әле. Сония кайтырга уйламый да, үтмәрей. Сабирҗан абый, бу вакытта трамвайлар да йөрми, таксилар да очрамас. Килгән кич кунакка китим инде ди. Менә хөкүмәт. Нишлим? Ярар дидем. Әнә сиңа карават, ят та йокла. Мин үзем идәндә йоклармын әйтәм. Күнми? Ничек инде мин үземнән олы кешене, хуҗа кешене идәндә унатып, караватта йоклыйм. Алай уңайсыз ич ди. Соң алайса мин әйтәм, идәндә син йокла. Алай итәсе дә килми. Нигә, Сабирҗан абый, ди бу миңа? Караватың киңеш, икебез дә сыярбыз. Ят шунда минем кырмагына ди. Номырый, җәмәгать. Юри, куркытырга булдым мин моны. Соң мин әйтәм, мин ир кеше лабаса. Синең шикелле шибәр кыз янында тик кенә ята алмасам, кочаклый башласам. Сабирҗан абый, ди бу миңа. Үпкән кычкан җилгә ачкан дигәннәр. Bir-iki генә кочакласаң кочакларсың инде булмаса. Туры килде шул Сонияның кырына ятарга. Загыска кирип арыйса биргәч, икәүләп апамнарга киттек. Кешеләп өйләндерәм дип өстә суккан иде, үзем өйләнгәнне күреп, күзе шар булсын әле. Барып кирдек апамнарга. Нихәл, мин әйтәм, яучы иптәш, эшләрең уңамы? Менә мин әйтәм, таныш бул. Бу минем хатыным. Өйләнәм дигән кеше синнән башка да өйләнә ул. Ташла син ул капитализм калдык булган гадәтеңне. Сонияга өйләнүемнең ничек килеп чыкканын әйтмичә генә көләм мин моңардан. Апам үзенә көлә. Әй сарык, әй бозау дип әйтә дә диванда тәгәри көлә. Нигә шулай көләсең, мин әйтәм? Үзеңнең төп башына утырып калуыңнан көләсеңме? Апам Сонияга күз кысып ала да тагын көлә. Кем утыргандыр бит әле төп башына? Иң әүвәл шуны белсен ди. Аннары Сония белән икәүләп көлә башлыйлар. Аннары аларга карап үзем дә көлә башлыйм. Көлми нишлим? Шатлыгым зур. Янымда алма кебек хатыным утыра.